Өйлә намазының ике рәкәгать сөннәте. Өйлә намазының ике рәкәгать сөннәте ике кыям, ике ркүк, дүрт сәҗдә һәм бер кагъдәдән тора. Кыям, тәкбирдән соң аягүрә тору. Ркүк, бөгелү. Сәҗдә, маңгайны намазлыкка тидерү. Кагъдә, утыру. Иң элек кеше ният кылырга тиеш. Ният кылдым өйлә намазының ике рәкәгать сөннәтен үтәргә, халисән лилләһи тәгалә. Аннан соң кулларын күтәреп, баш бармакларының битләрен колак йомшаклары артларына тидереп, тәкбир әйтә. Аллаһу әкбәр. Аннан соң кулларын бер-берсе өстенә баглап, кендек астына куя. Шуннан соң сәнә догасы укыла. Сүбхәнәкә Аллаһуммә вә бихәмдик, вә тәбарәкә исмүк, вә тәгалә җәддүк, вә лә иләһә гайрук. Аннары Фатиха сүрәсе укыла һәм эчтән генә Әмин диелә. Әгъузу биллаһи минәш-шәйтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Әлхәмдүлиллаһи раббил галәмин. Ар-рахманир рахим. Малики яумиддин. Иyyaka нәгъбуду ва иyyaka нәстәгыйн. Иһдина ссиратал мустәкыйм, сиратал ләзина әнъамта галәйһим, гайрил мәгъдуби галәйһим вәләд-даллин. Аннан Коръәннең бер сүрәсе яки өч кечкенә аяте, яки бер зур аять укыла. Куль әгъузу бираббил фәләкъ, мин шәрри ма халәкъ, вә мин шәрри гасикин иза вәкаб, вә мин шәррин нәффәсәти фил укад, вә мин шәрри хасидин иза хәсәд. Тәкбир әйтелә, ркүгъкә иелә һәм шул вакытта өч тапкыр ркүгъ тәсбих әйтелә. Аллаһу әкбәр. Сүбхәнә раббиял азыйм. Сүбхәнә раббиял азыйм. Сүбхәнә раббиял азыйм. Ркүгътән тәсбих әйтеп каумәгә тора. Каумәдә басып торганда тәсмигъ әйтелә. Баскан килеш тәхмид әйтелә. Сәми'аллаһу лимән хәмидә, Раббәнә вә ләкәл хәмд. Тәкбир әйтеп сәҗдәгә китә. Өч мәртәбә тәсбих әйтелә. Аллаһу әкбәр. Сүбхәнә раббиял әгълә, Сүбхәнә раббиял әгълә, Сүбхәнә раббиял әгълә. Тәкбир белән тора һәм җәлсәгә утыра. Аллаһу әкбәр. Җәлсәдән тәкбир әйтеп янә сәҗдәгә китә. Аллаһу әкбәр. Икенче сәҗдәдә дә өч мәртәбә тәсбих әйтелә. Сүбхәнә раббиял әгълә, Сүбхәнә раббиял әгълә, Сүбхәнә раббиял әгълә. Икенче сәҗдәдән тәкбир әйтелеп, икенче рәкәгатьнең кыямына торыла. Аллаһу әкбәр. Кулларын бер-берсе өстенә баглап, кендек астына куя. Икенче рәкәгатьнең кыямында сәнә һәм әгузу укылмый. Фатиха сүрәсе укыла һәм эчтән генә әмин әйтелә. Бисмиллаһир рахманир рахим. Әлхәмдүлиллаһи раббил галәмин. Ар-рахманир рахим. Малики яумиддин. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Аннан Коръәннең бер сүрәсе яки өч кечкенә аяте яки бер зур аят укыла. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. Тәкбир әйтелә, ркүгкә иелә һәм шул вакытта өч тапкыр ркүг тәсбих әйтелә. الله أكبر. سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم. Ркүгтән тәсбих әйтеп каумәгә тора. Каумәдә басып торганда тәсмиг әйтелә. Баскан килеш тәхмид әйтелә. سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد. Тәкбир әйтеп сәҗдәгә китә. Өч мәртәбә тәсбих әйтелә. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى. Тәкбир белән тора һәм җәлсәгә утыра. الله أكبر. Җәлсәдән тәкбир әйтеп янә сәҗдәгә китә. الله أكبر. Икенче сәҗдәдә дә өч мәртәбә тәсбих әйтелә. سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى. Икенче сәҗдәдән соң тәкбир әйтеп кагдәгә утыра. الله أكبر. Кагдәдә булганда башта тәшәһһүд, аннары салават, соңыннан дога аятын Раббана укый. التحيات لله والصلوات والطيبات السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Шуннан башта уң тарафка, соңыннан сул тарафка сәлам бирә һәм сәлам догасын укып дога кыла. السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والإكرام. Шулай итеп, Өйлә намазының ике рәкәгать сөннәте тәмам була.